болыннары, сәйет урманнары. Районымыздан шактый ерактан исәпләнгән бу гүзәллекләр белән безне Илфат Сәхбетдинов таныштырды. Кечкенәдән җырлап үскән егет белгечлеген дә мәдәният өлкәсеннән сайлый. 16 ел дәврендә район мәдәният бүлеген җитәкләгән җырларда күпме конкурслар, күпме җиңүләр яуланган. Ул җырларда да мөслим тарихында онытылмас хатирә уелып калган. Илфат Сәхбетдинов җитәкчелегендә мөслимләр Баку шәһәрендә узган бөтен дөнья фольклор фестивалендә Татарстан вәкилләре буларак катнашалар. Ә бүген ул район советы аппаратының оештыру бүлеген җитәкли. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Илфат Сәхбетдинов мөслим җырлый.